Шунда бит инде без бүген концертка гына түгел, күпмедер дәрәҗәдә информацияларга шулай бит. Инде әлбәттә, хөрмәтле кунаклар, киләсе җыр, киләсе композиция бу безнең сөекле думбрабызга багышлана. Инде менә шушы думбраны безнең фольклорчылар, галимнәребез, инде менә Ринат әфәнде Гыйләҗев сәхнәгә беренче күтәреп алды, Геннадий ага Макаров алды. Инде без риваят ансамбле белән менә шушы изге эшне дәвам итүчеләр генә, аларга ярдәм итүчеләр генә. Һәм киләсе композиция, хөрмәтле кунаклар, алдым кулга думбра. Эссе булса тирләтә, салкын булса туңдыра. Давай безгә думбра! Hey!